Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Гаилә интеллекты. Татарстанда гаилә энергиясе фестивале старт алды. Бу лекцияны тыңлагач, тормышыбызда да күп нәрсәне үзгәртергә кирәк дигән фикердә калдым мин. Шиксез сәнгать. Луч телеканалы сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен яңа проект тәкъдим итте. Там мы встретили свою, как сказать, любовь, она свою встретила, Салавата, с которым они сейчас пары танцуют. И это, я не знаю, это вообще вот как бы танцы, это, конечно, наша жизнь. Виртуаль спорт. Хоккейчылар Татнефть Фиджитал уеннарында ярыша. Хоккей барышында, мисал өчен ул бүген башланды, егетләр боздак очраша, һәм шул ук вакытта менә шушындый кибер спортта да үз көчләрен сыный ала. Татарстан Республикасының 6 шәһәрендә, Казанда, Лениногорскида, Бөгелмәдә, Мамадышта, Алабугада һәм Чистайда быел гаилә энергиясе интеллектуаль фестивале уза. Анда теләге булган һәркем квестларда, уеннарда һәм лекцияләрдә катнаша ала. Бөгелмәдә узган фестивальнең сайлап алу этабында безнең төшерү төркемендә булып кайттым. Бер командада ким дигәндә 2 гаилә әгъзасы катнаша. Ата-ана һәм 6 яшьтән 14 яшькә кадәрге бала. Морозовлар гаиләсе биредә беренче тапкыр. Монда 4 яшьлек уллары белән килгәннәр. Әти белән бала уеннарда катнашкан арада әниләре психологик лекция тыңлый. Здесь были озвучены. Биредә урта яшьтәге баланың проблемалары, ата-аналар һәм балалар арасындагы низаклар турында сөйләнелде. Бу лекцияны тыңлагач, тормышыбызда да күп нәрсәне үзгәртергә кирәк дигән фикердә калдым мин. Фестиваль интеллектуаль уеннар буенча төрле турнирларны, мастер-класслар, белем бирү лекцияларын, төрле конкурслар һәм викториналарны үз эченә ала. Спикерларның төп максаты гаилә бәйләнешләрен ныгытуга һәм катнашучыларның интеллектуаль сәләтләрен үстерүгә ярдәм итә торган уникаль мөхит булдыруга юнәлдерелгән. У детей проходит Балалар өчен мастер-класслар уза. Хәзер алар җимлекләрне бизиләр. Аларны кайдадыр өй янында элеп куя алачаклар. Кыш көне кошларны ашату өчен. Шулай ук алар өчен интеллектуаль уеннар уза, ребуслар шишүдә үз осталыкларын күрсәтә алалар балалар. Спорт ярышларында да катнашалар. Йорт сал, агач утырт, ул үстер. Бу халык мәкале фестивальнең картинасын һәм мәгънәсен төгәл тасвирлый. Чарада катнашучылар бер-берсен яхшырак беләләр, яңа талантлар һәм мәнфәгатьләр табалар. Проект авторы Даниил Ченцов бу фестивальне инде 3нче тапкыр оештыра. Это мероприятие зародилось у меня за семейным столом. Идея гаилә өстәле артында туды. Әти-әнине телефоннан гына күрәм бит. Җәй көне алар янына кайткач, шундый фикергә килдем. Нигә әле балалар әти-әниләре белән тату вакыт үткәрү чарасын оештырмаска дип. Чынында өйгә йокларга гына кайтабыз бит. Ә монда ял көннәрендә гаилә белән бергә булырга мөмкин. Фестиваль йомгаклары буенча гаиләләр истәлекле бүләкләр белән бүләкләнде. Иң яхшы 3 гаилә Казан шәһәрендә узачак, финал уеннарына барачак. Айсылу Миңнебаева, Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда Татарстанның халык язучысы, республиканың сәнгать эшлеклесе, шагыйрь, прозаик, җәмәгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Татарстанның Гаяз Исхакый, Гавриил Державин, Гамил Афсал исемендәге премияләр лауреаты Марсель Галиевның иҗат кичәсе узды. Шәһәрнең беренче мәктәбе базасында оештырылган чарага әдипне һәм аның иҗатын хөрмәт иткән райондашлар җыелды. Очрашу әдәби кичә форматында узды. Катнашучылар шагыйрь Марсель Галиев турында истәлекләре белән уртаклашты. Азнакай җиренең талантлар җире булуын да билгеләп уздылар. Горурлыкларыбыз, язучыларыбыз, җырчыларыбыз, спортчыларыбыз үзебезнең Азнакаебызны олы күкләргә чиеп күтәреп, дөнья күләм дәрәҗәгә җиткерә. Сүз уңайыннан, әлеге мәктәптә язучы хөрмәтенә ачылган иҗат лабораториясе дә уңышлы эшләп килә. Марсель Галиев белән без күптәннән таныш. Аның иҗаты белән, аны якташ язучы буларак кына түгел, мен студент чорыннан ук үземнең Марсель Галиев иҗаты белән бик таныш кына түгел, ә менә мин туган вакытта Марсель Галиевның инде әсәрләре бастырыла башлаган булган. Менә күпме гомер, күпме вакыт, ә инде
укытучы булып мәктәпкә кайткач, аның әсәрләрен инде без укучыларга туган якны өйрәнү моментларында, гомумән нинди генә дәрестә булсак та, Марсель Галиевның без әсәрләрен мисал итеп китерәбез. Һәм әйтергә кирәк, Марсель Галиев бит ул безнең якташ язучыбыз гына түгел, Азнакайныкы гына, Татарстанныкы гына да түгел, безнең шатыр тавыбызны бөтен дөнья таныткан язучы. Кичә үзара тәбрикләү, истәлек бүләкләре алышу, күңелле музыкаль чыгышлар белән үрелеп барды. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Укучылар өчен көзге каникуллар башланды. Бу ял гына түгел, иҗат белән шөгыльләнү өчен дә менә дигән вакыт. Азнакай шәһәренең мәдәни үзәгендә балалар өчен кызыклы осталык дәресләре дә оештырылган. Бирдә балалар үзләрен рәссам, сабын ясау остасы, хәтта чигүче ролендә дә сынап карый. Каникулларны файдалы үткәр. Балалар өчен чаралар шул лозунг астында оештырылган. Шәһәрнең мәдәни үзәге исә бүген мәктәп балалары өчен чын мәгънәсендә иҗат остаханәсенә әйләнгән. Монда һәр көн эш кайнап тора. Балалар әзер сабыннарны бизәкләр белән бизи, сабын ясауның үзенчәлекле технологиясын үзләштерә, чигү һәм буяу эшләре белән дә шөгыльләнә. Кызыклы мастер-класслар оештырдык. Төрле направленияларда инде безнең шоперларда рәсем ясау инде төшерү була, инде безнең сабын без бүген менә кайнаттык балалар белән инде сабын, төрле ароматизаторлар белән кызыклы, интересный әйберләр ясап, различный формалар дибез инде, бүтән балаларга кызыклы булсын дип шундай әйберләр оештырдык. Катнашучылар үз куллары белән эшләнгән әйберләрне үзләре белән алып та китә ала. Мы сегодня пришли на мастер-класс, нам очень понравилось. Мы делали сегодня мыло и получилось красивое. Ләкин мәдәни үзәкнең чаралар программасы моның белән генә шикләнми. Иҗат дәресләреннән тыш балаларга фильмнар күрсәтү дә оештырылган. Бүген, мәсәлән, фильм карарга шәһәрнең 1-нче мәктәбеннән 5-нче сыйныф укучылары килгән. Каникулларны файдалы үткәр темасы астында балалар белән инде мәдәни үзәккә Тимур һәм аның командасы фильмын карарга килдек. Мондый чаралар аша оештыручылар балаларга вакытны кызыклы һәм мавыктыргыч итеп үткәрергә ярдәм итәләр. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. 3 декабрьдә Халыкара инвалидлар көнендә Луч телеканалы тамашачыларга үзенең яңа илһамландыручы проектын тәкъдим итәчәк. Сәламәтлеге мөмкинлекләре чикләгән кешеләргә үз-үзләрен белдерү мөмкинлеге бирүче әлеге уникаль проектның 1-нче төшерүләре үтте. Бириге авырлыкларга карамастан үзләрендә көч, талант һәм биюгә хәвәслек тапкан гаиләләр җыелган. Танцующее солнце проекты бию чарасы гына түгел, ул музыка һәм хәрәкәтнең тормышны үзгәртергә, яшәү чыганагы биреп, шикләнгән мөмкинлекләрне җиңеп чыгарга мөмкин булуын күрсәтүче тарихлар белән таныштырачак. Проектны бизәгән якты дуэтлар арасында Салават һәм Луиза парлы биюе. Алар татар биюен башкарга булган. Салават бию белән мавыгыдан тыш өй буенча чын ярдәмчедә. Савыт-саба юу, тузан суырту, бу эшләр аның карамагында дип уртаклаша аның әнисе. Спасибо, что есть такие проекты. Мы всегда рады, что нас не забывают, особенно наших детишек таких. Салаватның бию буенча иптәше Луиза да гаилә тормышында актив катнаша. Моннан тыш сәйлән үрү, театр түгәрәгенә йөрүләрне дә ул калдырмый. Алай да бию бүгенгә аның иң яраткан шигеле. Я не знаю, как она время знает. Она собирает все свои вещи. Она уже, у нее вещи стоят в прихожке. Она садится и ждет на танцы. Я говорю: Луиза, на такси поедем или как? Пешком. И она бегом бежит. Вот там мы встретили свою, как сказать, любовь она своя встретила, Салавата, с которым они сейчас пары танцуют. И это, я не знаю, это вообще вот как бы танцы, это, конечно, наша жизнь. Проектның премьерасы 3 декабрьдә безнең каналда узачак. Күрми калмагыз. Әлбәттә, 3-нче Татнефть Фиджитал уеннары старт алды. Виртуаль һәм реаль уеннар кушылмасы булган бу вакыйганың дөнья күләм тарихы 2000 еллардан башлана. Шул вакытта компьютер уеннарында виртуаль предметларны тотып, урыныннан күчергә мөмкинлек бирә торган консольләр җитештерелә башлый. Башкача әйткәндә, бу җайланмалар беренче тапкыр уенчыларга үз гәүдәләрен цифрлы тирәлек белән үзара тәэсир итешү коралы буларак кулланырга мөмкинлек бирә. Шулай итеп, 2010 елларда киберспорт үсеш ала. Тагын
11 елдан виртуаль һәм реаль уеннар синтезы булган фиджитал уеннар уздырыла башлый. Аның асылы барсында да бер. Уенчылар башта приставка уеннарында ярыша, аннары шул ук спорт төре буенча көндәшләр көрәш мәйданында бил алыша. Җиңүче команда 2 этапта очколар суммасы буенча билгеләнә. Татнефть фиджитал уеннарында быел 3 спорт дисциплинасы керә. Ул хоккей, баскетбол һәм футбол. Хоккей барышында, мисал өчен, ул бүген башланды. Егетләр бозда очраша һәм шул ук вакытта менә шушындый кибер спортта да үз көчләрен сыный ала. Даниил Зорин Лениногорскидан килгән. Егетләр бергәләп нефтяник командасы составында уйный. Тренер тәкъдиме белән фиджитал уеннарда да катнашырга булганнар. Сейчас мы играем в хоккей виртуальный. Вот. Как успехи? Пока только начали. 0-0 сейчас. С кем играете? Каковы ваши соперники? С командой Hockey Love пока еще не знаем. Вот, забили гол. Бу егетләр инде бозда бил алыша. Әлмәтле дуслар үз командасын Газмяс дип атаган. Уенчыларның берсе Данил Храмов бу очрашуны рәхәт арыганлык һәм аннан соңгы шәп ял белән тиңли. Конечно, это играть вживую. Всегда намного интереснее, приятнее, когда устаешь, отдыхаешь. Прикольный кайф, я бы так сказал. Играть-то, конечно, на приставке тоже хорошо, прикольно, но играть вживую намного интереснее. Татнефть фиджитал уеннары киберспорт һәм традицион спорт дисциплиналарын берләштерүче заманча спорт фестивале. Турнир Россия Федерациясе спорт министрлыгының рәсми кагыйдәләре буенча үткәрелә һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыруга, масса күләм спортны үстерүгә һәм инновацион технологияләрне кертүгә юнәлдерелгән. Зарегистрировался в 3-м фестивале Татнефть фиджитал уеннары фестивалендә 170 команда теркәлде. Бу Татнефть компаниясе үз эшчәнлеген алып бара торган 16 районнан 800-гә якын катнашучы дигән сүз. Түбән Кама, Ширмешән, Мөстимнән бар. Күпчелеге әлбәттә әлмәтлеләр. Шулай да мисал өчен Түбән Камадан шактый җитди командалар бар. Основная часть участников это Альметьевск. Вот. Но есть очень серьезная команда с Нижнекамска. Татнефть фиджитал уеннары 2025-26 октябрьдан 16 ноябрьгә кадәр Әлмәтнең төрле спорт мәйданчыкларында узачак. Бүләк фонды 1 миллион сум тәшкил итә. Мы на финальной части, которая пройдет 16. Уенның финал өлешендә кызлар өчен джаз-дэнс кертеп карарга булдык. Кичәләрдә экрандагы хәрәкәтләрне кабатлап биеп караганыбыз бардыр бит. Менә шуны без дисциплина буларак кертергә булдык. Пробовали танцевать на каких-то там корпоративных мероприятиях, на экране повторять движения, а здесь добавится уже как дисциплина. Фиджитал хоккейда 14-15 яшьләр арасында беренче урында спортивный аналитика 25 командасы. Sport Time, көмеш, Also Stars бронза медаль иясе булды. 16-17 яшьләр арасында Стальные Совы беренче, Нефтяник икенче, ЛНТ өченче урында. Фиджитал уеннар кысаларында киләсе очрашу 8 ноябрьдә булачак. Кампусның спорт комплексында баскетбол буенча турнир уздырылачак. Футбол буенча спорт мәктәбе универсаль манежы футболчылар өчен мәйданчык булачак. Оештыручылар сүзләренчә, бу спорт төрендә көндәшләр күбрәк. Ярышларның финал этабы 16 ноябрьгә планлаштырылган. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спорт күпләр тормышында зур роль уйный. Кайберәүләр өчен ул сәламәтлекне ныгыту, физик һәм ихтыяр сәләтен киңәйтү өчен җитди мөмкинлек була. Икенчеләре өчен спорт тормышының бер өлешенә һөнәри эшчәнлеккә әверелә. Диана Фролова шундыйлардан. Ул престиж заманча эстрада биюләре педагогы. Тренерлар көне алдыннан безнең төшерү төркеме аның белән якыннан танышып кайтты. Сүз Алсах Мәҗановага. Диана Фролова биюгә 5 яшендә йөри башлый. Шул вакыттан алып биюләр аның тормышының аерылгысыз өлешенә әверелә. Сәхнәдәге беренче адымнар, мотор костюмнар һәм тамашачыларның дәртле алкышлары аның бала чагын шатлык һәм илһам белән тулыландыра. Һәр дәрес, һәр репетиция аны профессиональ хореограф булу хыялына якынайта. Ну, вообще, я в спорт пришла в 5 лет, мама отправила меня в спортивный. Мин спортка 5 яшымда килдем. Әнием мине спорт акробатикасына җибәрде. Мин анда 9 яшькә кадәр йөрдем. Аннары мин Аделя Фанисовна һәм Марина Викторовнаны күрдем. Алар студиялаштылар. Һәм мин беренче тапкыр аларга килдем. Һәм беләсезме, мин шунда аңладым, бу минем спорт төре. Музыка, хәрәкәтләр, бу бик матур иде һәм минем дә биергә өйрәнәсем килде. Это все было так настолько красиво, что я понимала, что я тоже хочу.
Диана педагог хореограф булырга болашактан хыяллана. Шулай итеп ул көллиятта педагог хореограф булырга укырга керә. Диплом алгач яраткан шәһәренә һәм туган студиясына кайта. Еллар узу белән тренер үз күнекмәләрен үстереп кенә калмый, ә яшь кызлар белән тәҗрибә уртаклашырга яратуын да аңлый. Бүген ул бәләкәй кызлар белән эшли, аларны дөрес биергә, төркемдә эшләргә өйрәтә. Бу бик зур эш булса да, авырлыкларны җиңеп кенә яңа биеклекләргә ирешергә мөмкин ди ул. Это очень долгая работа детей, да, и педагога. Это же надо ребенку объяснять то, что через... Бу балага һәр нәрсәнең хезмәт аша ирешүен аңлатырга, эшләргә дә эшләргә кирәк. Кайбер чакта кызларның биюгә иресләре дә килми. Бу очракта алар белән әти-әниләр эш итә. Балаларга аңлатырга кирәк. Әгәр тренировкага бармасаң, бу 2 адым артка дигән сүз, ә барсаң, бер баскыч алга. Что вот если ты не пойдешь, это 2 шага назад. Вот одна тренировка, это ты понимаешь наверх. Бию сәнгать кенә түгел, ә үз-үзеңне күрсәтү ысулы да. Ул балаларга үз-үзеңә ышанычны үстерергә ярдәм итә. Диана үз һөнәрен ярата һәм көн саен аның укучылары бию осталыгы юлында беренче адымнарын ясаган мизгелләр белән илһамлануын дәвам итә. Диана Митровна, она нас учит зевами, делает водочку, показывает, тянет. Всем приятно. И делает нам колечко, показывает. И делает нам упражнения. Вот так. Она делает колечко, делает нам мостик. Она у нас жизнь красивая, добрая. Хорошая и добрая. Тренер учит снова и снова новыми занятиями. Диана Митровна, она хорошая. Нас учит балеринку маленькую и делать шпагат. Но это не сложно, с резинкой занимается. Диана Митровна любимец. Она тоже нас учит. Мы тоже танцевали своим танцем. И на сцене будем хорошо выступать. Бүген престиж эстрада заманча бию студиясенең зур гаиләсендә 220 укучы бар. Ә бу төрле яшьтәге 10 төркем дигән сүз. Алар шәһәр, республика һәм Россия күләмендәге бию конкурсларында җиңүчеләр һәм призерлар. Ә барысы да яшь чагындагы беренче адымнардан башлана. Алса Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.